Исәнмесез, ТМВда адымнар вакыты җитте. Тәмамланып килүче атнаның Татарстан халкы өчен мөһим вакыйгалары, бу атна тарихына керәчәк үзгәрешләр һәм шәхесләр, булган вакыйгаларга белгечләр карашы. Безнең бүгенге чыгарылышта. Борынгы Болгар, тарихи җир һәм тарихка керәчәк вакыйгалар. İslam dinini kabul итүләр bütün нәрсә үзгәрә. Мәдәният үзгәрә. Аннан соң яңа законнар килеп чыга. Җиңүнең 77-нче язы. Үлгәннәрне үлемсез иткән йөреш. Үлемсез полк, зур шәһәрләр һәм кечкенә авыллар буйлап атлады. Нинди көчле, матур чара, шул хәтле кирәкле, балаларга да күрсәтергә бик кирәкле. Әби бабайма, әти белән әниме, татар баласын кем татар итеп тәрбияләргә тиеш? Татар телендә сөйләшү өйдә булырга тиеш. Яшелчәгә бәя арту кабат бәрәңгене яраттыра башлаган. Быелгы авыл хуҗалыгы сезонына яңача караш. Кеше бит үз-үзен генә тәэмин итәсе дә, күпме кеше яшелчәле була дип әйтергә кирәк. Бу атнаның гына түгел, елның мөһим вакыйгасыннан башлыйк. Татарстан Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтәргә әзерләнә. Тарихи дата. Нәкъ бер атнадан Изге Болгар җирендә зур тантана узачак. Әлбәттә, быел ул Изге Болгар җыеныннан бермә-бер кулачлырак булачак. Юбилей Россия дәрәҗәсендә билгеләп үтелә. Моннан 2 ел элек Владимир Путин аны лаеклы итеп әзерләргә һәм уздырырга кирәклеген әйткән иде. Шуннан соң федераль дәрәҗәдәге оештыру комитеты барлыкка килде. Аның белән якташыбыз вице-премьер Марат Хөснуллин җитәкчелек итә. Наряду с другими традиционными религиями, ислам вносит неоценимый вклад в поддержание межнационального мира и устойчивого развития государства и нации. Празднование, которое мы с вами должны организовать, имеет большое культурное и социальное значение для нашей страны. Әлеге вакыйганың Татарстанга түгел, Россия дәүләте һәм монда яшәүче башка халыклар һәм дин вәкилләре өчен әһәмияте турында ул оештыру комитеты утырышында сөйләгән иде. Болгар җире бу юбилейны яңарып каршы ала. 2010 елда Минтимер Шәймиев тәкъдиме белән яңарыш фонды Болгар һәм Зөя утрау шәһәрчеген төзекләндерүгә кереште. Әлеге эш республика җитәкчелеге Рөстәм Миңнеханов теләктәшлегендә алып барылды. Тарихи һәйкәлләрне төзекләндерү һәм тәртипкә китерүгә зур команда җәлеп ителгән иде. Галимнәр, дизайнерлар, археологлар, реставраторлар, төзүчеләр. Аларның хезмәт нәтиҗәсе Болгарның гасырлык һәйкәлләре тарихы бар матурлыгы белән халкыбызга җиткерелде. ЮНЕСКО исемлегенә керү аларның тарихи кыйммәтен дөнья дәрәҗәсенә күтәрде. Минтимер Шәймиев әлеге җирләрдә башкарылган эшләрне тарихи миссия, безнең бурычыбыз дип атады. Моннан 1100 ел элек ислам динен рәсми кабул итү халкыбыз тарихына нинди йогынты ясаган, уларны нинди юлдан җибәргән һәм нинди мөмкинлекләр ачкан. Гөлназ Сәйфетдинова галимнәр белән шул хакта әңгәмә курды. Безнең болгарлар, алар килеп чыгышлары белән бит көнчыгыш белән бәйләнгән, көньяк белән бәйләнгән. Әйме, алар элек-электән инде гарәп хәлифәлеге белән бәйләнештә торганнар, белгәннәр һәр хәлдә анда ислам дине барлыгын. Археолог, тарихчы Фаяз Хуҗинның Болгар дәүләте турында сөйләгәннәрен сәгатьләр буе тыңларга була. Фәнни эшчәнлегенең бер юнәлеше дә Идел буе Болгар археологиясе һәм тарихы. 9 гасыр, 10 гасырның башлары, шул Ибн Фатлан килгән чорга тикле. Бу бит Болгар дәүләтенең уйышы чоры. Алмыш хан идара иткән чор бу, әйме. Әле бу вакытта бит Болгар халкы уйышып бетмәгән. Менә шул көньяктан килгән кабиләләр, алар арасында болгарлар үзләре, суварлар, биләрләр бар, бәрәнҗәрләр бар, берсула, барсиллар бар, эсегиллар бар. Менә аларны берләштерү өчен хәзер инде безнең ханыбыз төрле юллар эзли. Ул әлбәттә исламны белгән генә түгел, бу вакытта инде Ибн Фатланга кадәр ислам динендә тоткан. Исламны кабул итү кискен бурылыш чоры була ди Фаяз Хуҗин. Бердән шәһәрләр барлыкка килә, шәһәр булгач сәүдә гүрли. Болгарлар электән сәүдә иткән. Ага базар көнчыгыш Европаның сәүдә үзәгенә әйләнә. Ислам цивилизациясе барлыкка килә. Архитектура исә мәчетләр салына. Шәһәрләрдә бит аның 90 100-гә якынлаша. Ислам динен кабул итү белән bütün нәрсә үзгәрә. Мәдәният үзгәрә. Аннан соң яңа законнар килеп чыга. Ислам диненең бит үзенең шәригать законнары бар. Менә алар килеп керә, элекеге теге мәҗүсилектән калган традициялар, йолалар урынына
Biz bir de hamanda Tatar halkı İslam dünyasında en tünyak Müslümanları sanalabız. Şulay bir. Hem ol vakitler için düşünük Orta Aziya hem Arap devletleri İran'da İslam ötüp kirgen bula. Ama onlar arasında Kuşmen, Hristiyan, başka dinde bulgan, İslam dininden yirak turgan halklar, devletler bulgan eymi. Hem İdil Bulgarı İslam'da tuktala. Bunu İdil Bulgarı devleti hem siyasi katlam olanın indidir bir siyasi bir şunday bir akt yasası kilgen bular. Hem beysizlik kiтерге. Bulgar devletinde İslam dini kabul edilüğü turunda haber bütün Müslüman dünyasına tarala, kızıksını orta. İslam galimleri türlü şıganaklarda Bulgarını tilge ala. Bizning şıganaklar hem bigrak arkeologik şıganaklar boyunca qaraymiz. Endi bir kısa vaqt içinde 11-ci asırın başına, yani 100 yılda o'tmay orada bütün İdil Bulgarı tulusunca 100% derlik, Bulgarlar Müslüman halkı Bulgarlar yaşayan yerde tulusunca Müslümanlar. Aytik Dunguz suyakları yok. Kabirler tulusunca Müslümanlar boyunca. Yani bu 10-ci asır içinde devlet bunu oturta algan. Demek ki bu bir ciddi bir adım olarak sanalıngan. Cemiyetinin, devletinin olga taba usışı için yana ideoloji kabul etu orta asırda bik mühim bula. Çünkü indi ol mına meclisçilik sırında yaşayan cemiyet indi ol olga taba usı mümkünliklerin tulusunca faydalangan bitire. Hem şuna göre de indi İslam dinini kabul etu, indi Müslüman devletin iştiru, ol gümümenteki Müslümanlarına gana tügül cemiyetini olga taba ustıru için bik zor mümkünlik. На слияние Волги и Камы булгарский народ выбрал ислам. Ibn Fatlan dokumental nefis filminde 921-922 yıllar rekonstruksiya olarak tasvirlana. Kartina İslam dininin resmi kabul etüge 1100 yıl tuluğun beyram etu aldından düşürüldü. Ulda tarihka bir qaraş. Mından tış Garip emirlikleri bilen birlikte Rossiyada İslam taralı tarihi boyunca basma kitap әзерләнә. Onda da 1000 yıllık tarih beyan etilecek. İslamga qarau hem anı şuşulay Rossiya prezidenti derecesinde ütkärü hamiyeti anın şuşu bilen big zor deyip men ulayım. İkinciden indi aldağı günde bar bit. Aldağı günde de mene nişik şuşu tecrübeni saklap hatta bütün dünyaya da anı kübrek aşıklap, kursetip, örnek etip kullanırlık bulsun deyip işlene turgan işler. Bulgar devletinde İslam kabul etilüğünün 1000 yıllığı uayından Kozanda Qoban Artı Meşridi tüzülgen bula. Bu yıl Cemiyet Meşridine negiz salaşaklar. Mından tış kupsanlı halgara şaralar öteşecek. İslam dünyası vekilleri katnaşında zor söyleşüler kütüle. Bu birden istelikli datını bilgilep ötü bulsa, ikinci yaktan İslam üsüşü Müslüman illerin yakınaytığı için tağın bir etergeç bireşek. Gülnaz Sefidzinova, Linar Huji Ahmetov, Remzil Garipov, Яңа Гасыр каналы. Bu atnada biz жиңу күнен билгеләп үттек. Һәр шәһәр һәм районда истәлек митинглары һәм тантаналы чаралар узды. Бар игътибар ветераннарыбызга һәм тыл хезмәтчәннәренә иде. Башкалада Казан гарнизоны гаскәрләре йөреше, хәрби техника парады оештырылды. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов истәлегенә бюст ачылды. Бу бәйрәм чараларының кайберләре генә. Аларның иң зурысы һәм тарихи хәтерне саклый торганы үлемсез полк акциясе. Быел Татарстанда аның сафына 370 мең кеше кушылды. Бу моңарчы күрелмәгән рекордлы сан. Миллион кеше яшәгән зур шәһәрләрдә халкы бармак белән генә санарлык булган кичкенә авылларда читтә калмады. Бабаларыбызның язмышы белән кызыксынучы оныкларның күбәюе нәсел тарихына, буыннар чылбырына карата ихтирам турында сөйли. Үлемсез полк калып чыккан фотосурәтләрдә кеше язмышы да, ил язмышы да чагылыш тапкан. Барысы бергә аларда кешелек фаҗигасы. Фәрүзә Мәҗитова репортажын карыйк. Uzatып baksalar karşında Mangaydan üktüler analar Tuzanlı yollardan üttüler Dünyanı kurmagan Şəhərlər günə türlü, uy tiləklər bir. Rossiyada 12 milyon kişi 9 mayda bir safqa bastı. Мәскәү, Томск, Уфа, Магнитогорск. Казанда 170 мең кеше йөришкә чыкты. Татарстан буенча караганда катнашучылар саны 2 тапкыр артык иде. Төренеп шинилкә калдылар еракта йокларга.
Елдагыча Казандагы үлемсез полк йөришенә президент Рөстәм Миңнеханов кушылды. Аның кулында әтисенең абыйсы Галимҗан Миңнеханов фотосурәте. Ул 359-нчы укчылар полкы составында сугышкан. 1941 елның декабрендә Мәскәүне саклап һәлак булган. Янәшәдә президентның улы Искәндәр атлый. Әнисенең бабасы Борис Сафиуллин портретын тоткан. Һәр фотосурәттә сугыш җимергән язмыш ярылып ята. Бабалары күргәннәр турында хәзер оныклар, оныхчыклар сөйли. Бер күздә күпме сагыш, күпме кайгы шушы бер күз бабайның ул күзен югалткан булган сугышта. Аннары гомер буе үпкәсендә кыйпылчык, снарядның кыйпылчыгын йөрткән булган, ияге яраланган, куллары гарипләнгән иде бабайның. Татарстанның халык артисты Зөлфия Вәлиева үлемсез полкка әнисенең әтисе Вәгыйз Галимов сурәтен алып чыккан. Аның язмышы турында озаклап сөйли ала. Тик бабасы сугышны телгә алырга яратмаган. Үлемсез полкта аның портретын тотып, менә шулай итеп бару ничек булды ул? Иблесеңме? Менә кинәт җылап җибәрәсе килә. Менә күз яшьләрен чәчрәп, аннары үзеңне тыясың да, бабайга карап тагын күтәреп, тагын атлыйсың. Аннары мен әйтәм, күпме халык кешегә әйләнеп карыйсың да борылып, мен әйтәм, нинди көчле, матур чара бу, мен әйтәм. Кем уйлап чыгарган ашы әйберне, шул хәтле кирәкле, балаларга да күрсәтергә бик кирәкле әйбер. Буыннар шылбырын тоташтыручы үлемсез полкка язучы Камил Кәримов әтисе Әдһәм Кәримовның фотосурәтен алып чыккан. Ул 1950 елда туа. Әтисе шул елны үлә. 6 ай гына әтиле булып калган ул. Ятимлегендә сугышның изе бар. Менә безнең Шәлә авылында 172 кеше һәлак булган, әйбәт, сугыштан кайтмаган. Әтисен сугып кайткан. Аның кулы, аягы түзек булгач, ул хәтта инвалидность алырга да уңайсызланган. Гәрчә аның сәбәбе булган. Алар менә шул Днестр суын кичкәндә, әйбәт, 3 көн буе теге як ярны плацдармны яулый алмаганнар. 3 көн буе бузлы су кичкәннәр. Бу үпкәсенә салкын тидереп кайта шуның белән. Ләкин әле ул 45-ның августында гына кайта. Еллар узгач әтисе кичкән Днестр елгасын ул үзе барып күрә. Шушы Днестр елгасын күпер белән кичтек, һәм мин сискәнеп чыктым, һәм менә шушы җәй уртасы, без инде август ахыры килә бит. Шушы елганың бузы бардыр кебек менә. Пар ышып тора, салкын пар. Мин шунда әтинең хәлен аңладым. Һәр гаилә 9 май алдыннан сугышта катнашкан туганнарының истәлекләрен яңарта. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесе хезмәткәрләре бу йөрешкә ел саен коллектив белән чыга. Быел да аерылып тордылар. Сугыш чоры, җиңү җырларын башкардылар. Ахмадиев Миндрахман Бахаманулы, ул минем әбиемнең абыйсы. Аны 18 яшьтә армия сафларына алар. Ләкин аңа ул вакытта чынлыкта 17 яшь кенә була. Әтисе аны зурак булып күренсен өчен паспорт алганда 18 яшь дип яздыра. 44-нче елда сугышка җибәрәләр. Минем папам Вәлиев Абдулла Шайдуллович, ул 1941 елда сугышка китә. Ул Мәскәү һәм Волоколамск шәһәрләре астындагы сугышларда катнаша. 1944 елда бик каты җәрәхәтләнеп, уң аягын үздерә, ампутациялиләр. Бу йөрүштәге фотоларда меңләгән язмышлар, сугышта һәлак булучылар, кайткач яралардан үлүчеләр, хәбәрсез югалучылар. 10 ел дәвамында уздырылучы үлемсез полк югалган фотосурәтләрне, нәсел турында мәгълүматны архивлардан эзләп табарга этәргеч бирә. Әтиемнең әтисе бабам Вәлиев фотографиясен чыктым. Без бу фотографияны бик күп еллар эзләдек. Музейдан эзләп табып, мен шу фотографияны ясаттым һәм быел шундый горурланып, үземнең бер туган бабам белән беспредметный полк белән үтәм. Сугышка ир-егетен озатмаган авыл юк Татарстанда. Күбесендә һәр икенче солдат әйләнеп кайтмаган. Хәзер аларның истәлеге үлемсез полк сафында яңара. Менә Тәтеш районындагы Олы Бисәр Чуаш авылы. Монысы Түбән Кама районының Тошлык авылы. 500-дән артык кеше бер сафта атлый. 1941 елда бу юлдан авыл иратлары сугышка киткән. Яртысы әйләнеп кайтмый. Яу курында ятып калучылар истәлеген авылдашлары саклый. Бу бәйрәмне һәр вакыт зурлап, ихтирам белән ныгытып бәйрәм итәргә кирәк. Томск үлемсез полкның ватаны. Монда бу ел бер сафта 53 мең кеше иде. 2011 елда җиңүне бәйрәм итүнең яңа алымы буларак тәкъдим иткәннәр аны. Ветераннар азайган чорда фотода булса да сугыш геройлары күренергә тиеш дигәннәр. 2012 елда беренче йөреш уза. Анда 6 мең кеше катнашкан һәм шуннан бөтен илгә тарала. Әйтик, Сибир татарлары күпләп яшәгән Магнитогорскида берничә дистә мең кеше кушылган. Үлемсез полк күптән инде Россия ишекләреннән чыкты. Үзбәкстанның Ташкент шәһәрендә дә милләттәшләребез бабайлар рухына тугры булып яши. Минем бабаем Сулейманов Фагим Зуфар угыллары 1927 елда туган. 15 yaşında документларына үзгәрттереп, фронтка добровольец булып киткән.
Анда инде 5-нче танковый армиягә төшкән, артиллерист булган. Ветераннар сафы сирәгәя, ә үлемсез полк йөреше зурая. Бу хәтер елгасы. Аңа кушылган яшьләр бүген җиңү бәхәсен һәм тарихи хәтерне саклый. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Adımlarına devam etəbiz. Bu atnağa yazğı qırışlarının en qızı günləri toru kiləcək deyib farazlağan ilginçlərinin planına hava turışı düzəltmə kirtdi. 4. mayga Tataristan basılarının 19% çəkilgən bolsa, bugünkə 48%. 10 gün içində nibara 30% artqan. Şağıştırı üçün былтыр bu günkə 78% maydanlar çəkilgən bola. Hava turışı özgərib turuğa qoramasdan işini vaqtında tamamlab, respublikanı azıq-түлек белән тулысынча тәэмин итү бурычы тора. Татарстанда bu сезонда яшелчә майданнары 15% артыграк булачак. Былтыргы корылык һәм быелгы санкциялар нәкъ менә азык-түлек тармагында үзебезне тәэмин итү мөһим икәнне күрсәтте. Көз-кыш азык-түлек проблемасы килеп чыкмасын өчен язын нинди эшләр башкаралар? Рания Абдрахманова шул хакта. Файдалы һәм тәмле кәбестә Татарстан халкы рационында популяр яшелчәләрнең берсе. Бу атнада Лаеш һәм Әлмәт районында үстерелгән кәбестә үсентеләрен авыл халкына тарата башладылар. Республика программасы буенча ел саен суган, кишер, кәбестә, чөгендер орлыклары өләшәләр. Безнең бар конкретно авылларда билгеле кешеләр, кемнәр шөгыльләнә, кемнәр сырый, кемнәрнең теләкләре бар, шул кешеләргә елда таратабыз. Тем более бу быелгы елда бүгенге көндә даже яши картыда яшь балалар да авылларда ишетелә сүз быел утыртырга диде. Моның өчен республика бюджетыннан 10 миллион сум акча бүлеп бирелә. Шул акчага без 28 тонна суган ырлык алдык, 600 килограмм алдык чөгендер ырлыгы, 600 килограмм алдык кишер ырлыгы. Көзен кооператорлар яшелчәнең халыкка кирәкмәгән өлешен җыеп алып, ярминкәләрдә сатачак. Азык-түлек белән тәэмин итү мәсьәләләренең бер юлы бу. Аның күп кеше сорый инде, моның нинди файдасы барсың диләр инде. Моннан инде ниндидер күп уңыш алып, моны республиканы бөтенләй яшелчә белән тәэмин итеп буламысың инде дип әйтүчеләр дә бар. Менә без бер вакыттан башка кирәк. Шушы утырткан кеше беренчедән үзенең семьясын тәэмин итә. Шәһәрдәге балаларына шушы яшелчәне обязательно җибәрә. 30% артык алардан артканын без сатып алабыз. Кеше бит үз-үзен генә тәэмин итәлсә дә, күпме кеше яшелчәле була дип әйтергә кирәк. Былтыргы корылык һәм быелгы санкцияләр республиканың үз-үзен азык-түлек белән тәэмин итү мәсьәләсенең ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын күрсәтте. Шуңа планда яшелчә мәйданнарын арттыру 15% дип фаразлана. Тукай районындагы Миңнеханов крестьян фермер хуҗалыгы мәйданнарын арттырырга әзер. Яшелчә иң авыр культураларның берсе. Яшелчә үстерү анда үзенә бер технология, үзенә бер техника кирәк. Бик затратный ул и значит бик скрупулезный и технологиясе бик требовательный шундай. Монда не то что значит ты акча эшләр өчен или нәрсә өчен, просто даже пафосно булса да үзебезнең патриотизм булырга тиеш. Без үзебезнең продукцияны үзебезгә җиткергә тиеш. Минталип Миңнеханов яшелчәчелек белән 22 ел шөгыльләнә. 3000 тонна бәрәңге, 1000 тонна кишер һәм кызыл чөгендер, 1000 тонна ашлык җитештерә. Товарны социаль объектларга, мәктәп, балалар бакчаларына, сәламәтлек саклау учреждениеләренә җибәрә. Азнакай, Сарман, Әлмәт республиканың көньяк көнчыгышыннан да сораучылар булган. Әмма без утырткан гына җитми ди ул. Теләге халыкны җиргә тарту. Әйтәләр бик, үзен-үзе коткара ала адәм баласы дип тырышып эшләгәндә. Менә бөтен зур шәһәрләр барсында, Нижнекамскида, Чаллыда, Казанда аның 70% халкы шуларның яшәүчеләр шәһәрдә. Алар авыл белән связаны барды. Авылда әбиләре, бабалары, туганнары, әти-әниләре кемнәрдә булса бар. Татарстанда 4000 крестьян фермер хуҗалыгы, 470 000 шәхси хуҗалык бар. Барысы бергә алар республикада үстерелүче яшелчәләрнең 86% җитештерә. Былтыр корылык сәбәпле Татарстан районнарында гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Республика авыл хуҗалыгы тулаем продукциясенең 12% югалта. Шул ук вакытта Россиядә бу күрсәткеч 5%. Төбәктә 800 000 тонна бәрәңге, 240 000 тонна яшелчә үстерделәр. Әмма аларны үстерү генә түгел, киләсе елның җәенә кадәр яхшы хәлдә саклау мөһимрәк. Былтыр Татарстанның зур хуҗалыклары бәрәңгене 4000 гектар мәйданда, кәбестәне 600-гә якын, кызыл чөгендерне 800, кишерне 450, башлы суганны 285 гектар мәйданда үстергән. Бу республика халкының 65%-ның ихтыяҗын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Калганын читтән сатып алалар, чөнки үзебездә күпләп саклау мөмкинлеге юк.
Тагын да күбрәк продукция җитештерү өчен кирәк тагын складской помещениялар, дополнительных хранилищелар. Хәзерге заманда үзе таләпләре куя торган менә шундый хранилищелар ул влажностьны тотарга тиеш, данлыкны, температураны тотарга тиеш, и автоматический режимда эшләргә тиеш. Шәхси саналган 470 мең хуҗалыкның бакчасында бәрәңге утырту урынына үлән чәчүнең тагын сәбәпләре бар. Бары бит норма потребления. Менә аннан соң онытмаска кирәк, шуны бәрәңге шауда кимәде бит. Элек бит без 30 сутыйлы бакчаның 3 сутыйын үзе асрасак, 27 сутыйына бит инде мал тойдырайык шуның белән. Ни өчен потребление кимәде? Сайлау мөмкинлеге артты. Элек бит инде икенче пири бәрәңгене әйттек тә, ит булды да ипи булды. Өч төрле ризык белән без көне буе йөрергә мөмкин. Хәзер бит магазинга кирсәң бөтен әйберләр бар. Бәрәңгене үстерергә бик ниләре дәртләре юк. Шуңа күрә нигә дәртләре юк. Монда әйтик шылбыр ул бар, но арасында эзек ягы да бар. Шул эзек ягы именно хранилище беренче, яннан соң әйтик хак турында кеше бәрәңге утыртканчы хакын белергә тиеш. Шул эзлекләрне ялгаган очракта җитмәгән яшелчәне читтән алырга туры килмәс иде диләр. Димәк, үз капиталыбыз үзебездә әйләнештә калыр иде. Бу санкциялар алып кертелгәч, безнекеләр күчтеләр үзебезнең ниләргә, сортларга, отечественный сортларга. Шуңа күрә без елдан ел икенче илләрдән саженцлар ала идек, семеналар ала идек. Шуңа күрә инвестиционный кредитлар кирәк. Яннан соң ул продукцияны булмай, аларны перерабатывать итәргә кирәк. Шуңа күрә без үзебезнең ассоциациягә включать сельскохозяйственный потребительский кооперативларны да. Хәзер республикада 300 кооператив бар. Аларда яшелчәнең кемдер орлыгын әзерли, кемдер үстерә, кемдер сата. Аның финанс булышыгы да бик яхшы. Быелны ел сайын 300 миллионнан артык сум акча бирелә федераль булышык, региональ булышык ягыннан. Күбесе район башкаларының тирәдә бәйтәсе килә. Алар оештырылса, алар булдырылса, моның бер авырлыгын без күрмибез. Бүген әйбер сатуны проблема сату турында без күрмибез. Нәу ел сайын үткәрәтергән елына 2 сезон ярминкәләрдә генә күп продукция сатыла. Республикада бөртеклеләрне чәчү дәвам итә, әмма әлегә эш акрын бара. Тоташ яуган яңгырлар кырга чыгырга мөмкинлек бирми. Эш бер атнасынга калып бара. Республикада тагын 1 миллион гектарга якын җир чәчелергә тиеш. Алдагы 10 көндә һава тотрыкланып китсә, чәчү төгәлләнер дип көтәләр. Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Марат Зәйдуллин, Александр Лихачев, Рамил Гарифуллин, Яңа гасыр каналы. 15 майда халыкара гаилә көне билгеләп үтелә. Безне шәхес буларак үстерә торган урын ул. Милли мәнфәгатьләр дигәндә без беренче чиратта туган телне һәм милли үзенчәлекләрне саклауны гаиләгә йөклибез. Бу мәсьәләгә карата фикер туплаганда Габдулла Тукайның ана мәктүпләреннән бер юл искә төшә. Ул анда "Ох, безнең татар халкында бер дә бала тәрбияләү нәрсә икәнен белмиләр" дип язган. Әллә ачынып язуы булганмы, әллә халыкны бераз селкетеп җибәрүме, безгә мәгълүм түгел. Бүген гаиләдә телне саклаудан бирәк гаилә институтының үзен сакларга туры килгән заманда әти белән әнигә йөкләнгән вазифалар артык зур булып тоеладыр. Әмма нәкъ шушында балага тел бирелә, традициялар салына һәм үзаң формалаша. Илгиз Шәкүров бу атнада Казанда яшәүче Абдуллиннарга юл тотты. Бай гаиләләр, бер йортта 3 буын гомер итәләр. Буыннар аша күчкән тәрбия усуллары турында алдагы репортаж. Садикта ничек үткәрдегез бу көнне? Әйбәтме, ярар, кызым. 7 яшьлек Азалия белән 6 яшьлек Алияне әтиләре көндә бакчадан килеп ала. Бүген нишләүләре турында сөйләшәләр. Алар өчен татар телендә аралашу гадәти хәл. Гаиләдә дә татар телендә генә сөйләшәбез. Балаларны да ана телендә генә аралашырга өйрәтәбез инде. Шулай итеп, балалар бакчасында да шуңа күрә татар телеме бирәтергән балалар бакчасына бирдек. Кайтканда шул садиктан татар җырлары, татар музыкасын гына тыңлап кайтабыз. Өйдә әби бабай каршы ала. Бу йортта 3 буын бергә яши, бергә тормыш итәләр. Хуҗалык эшләре дә, бала тәрбиясе дә. Кичкенәдән татар милләтен, татар телен өйрәтергә менә әти-әни миңа орлыклар салдылар дип әйтсәм була. Миңа да, нимә дә. Мин беренче тапкыр Казанга килгәннән соң мин монда яшәячәкмен дидем.
Абдуллиннарга килен булып төшкән Лилия Свердлов өлкәсенең Первоуральский шәһәреннән рус мәктәбендә укыган. Туган телне белү, милләтенә хөрмәт белән карау әти-әнисеннән килә. Хәзер үз балаларын шулай тәрбияли. Татар телендә сөйләшү өйдә булырга тиеш. Алар аны ишетсәләр, алар аны күрсәләр, алар да Алла бирсә, алдагы тормышта шулай ук яшәячәкләр. Алар бездән күрмичә кемнән күрсеннәр? Бездән генә күреләләр аларны. Гаиләдә татар мөхитен булдыру кирәк ди Абдуллиннар. Кызлар Шаян ТВ-ны яратып карый. Кечкенә генә китапханәләре бар. Анда татар китаплары күп. Шулай ук балалар өчен оештырылган конкурсларда яратып катнашалар. Бу баланың милли үзаңын үстерү һәм шәхес буларак формалашуы өчен кирәклеген ассызыклыйлар. Бәйгеләргә гаилә белән әзерләнәләр. Җиләк җыям шиләккә, дәвәнигә бүләккә, ул бүләккә шатланыр, мине тагын яратыр. Менә шул җырны конкурста җырладым. Абдулла Тукай сүзләре сабыйга, һич сине куркытмасына, шүрәле җен һәм убыр. Барчасы юксыз, аларның булганы юктыр гомер. Бу гаиләдә милли тәрбия бирүне әби белән әнигә генә йөкләмәгәннәр. Әти, бабалары актив катнаша, аларның үз алымнары. Без аңламыйбыз дип кенә әйтәбез инде шул. Русча сөйләшә башласалар, аңламыйбыз дип әйтәбез дә, шуның белән шулар уже автоматически татарча сөйләшә башлый. Китаплар белән, ниләр белән тормыш иптәшмәләгән инде. Мин шул күбесе контрольдә тотып, татарча дәшмәсәләр, болай эшләгез дип әйтәбез инде. Әби белән бабай 42 ел бергә. Ике уллары да татар телен камил белә. Хәзер оныкларына тәрбия бирәләр. Мин үзем дә кайнана-кайната белән тордым. Шуңа күрә өйдә бөтен кеше татарча сөйләшәдер. Мәктәпләрдә русча укысалар да татар теле керәдер, бит инде шул татар теле дәресләреннән дә әйбәт бардылар. Ләкин бездә малайда, балаларга да әйтәм инде, татарча гына сөйләшергә кирәк дип. Менә мин үзем теге авыл малае түгел, кызым малай инде. Үземчә әйтәм, татарча да сөйләшә, русча да. Менә кеше җанда бит нитәлмин, безнең бит Казанда бөтенсе бар бит инде. Уйлап карасаң, туган телне белү милләтеңнең лаеклы дәвамчысы булу өчен әллә ни күп тә кирәкми. Бүгенге геройларыбызның тел төбеннән аңлагансыздыр. Барсы да гаиләдән башлана. Еш көн сайын татар телендә сөйләшмәсәк, мәктәптә генә, бала бакчасында гына тәрбияу ул аларга җитмәячәк. Чөнки татар теле ана теле өйдә булырга тиеш. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.